Рухи тормыш өлкәсе темасы буенча практик өлешебез. Балалар, менә сезгә җиңелчә генә бирем. Бирелгән таблицада кайсы сүзләр рухи тормышка, кайсысы сәяси тормышка һәм кайсысы икътисад тормышына керә. Хәзер балалар, үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып китик. Рухи тормышына без керттек. Опера, буддизм, театр, чиркәү, рәссам, балет, дога, рок-концертка бару. Сәясәт өлкәсенә без керттек. Армия, президент, конституция, сугыш, илләр арасындагы аралашу, парламент. Икътисад өлкәсенә без керттек. Реклама, кредит проценты, банклар, банкрот, салым, акча, кредит. Икенче бирем. Балалар, менә нинди бирем. Бирелгән диннәрдән кайсылары иң күп санлы дин вәкилләрен саный? Ислам, христианлык, яһудилек, конфуцианство, даосизм, буддизм, зороастризм. Дөрес җавап – ислам, христианство һәм буддизм. Өченче бирем. Кайсы маддәдә Россия Федерация Конституциясында вождан иреклеге турында язылган? Дөрес җавабын беләсездер. Ул 28-нче маддә. Рухи тормыш өлкәсе темасы буенча практик өлешебез тамам.